Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Бүгінгі дәрісте hamma bizga da muhim bo'lgan bir tema haqida сөйлесем келе. Ham endi eng ilk o'z-o'zimga bu va'z bo'lar inshaalloh, nasayni sizga da bu va'z foydasini keltirir deb umidlanib qolam. Ham shunga ko'ra бүгінгі дәрісебездә endi kişiler arasın kiliştiru, kişiler arasın dostlaştırу hakkında söz barır. Hem eğer de bugünkü gündə dünyaya qarasak, Müslümanların haletlerine qarasak, Müslümanlar sanı көп bulsa da, Müslümanlar sanı bütün jirde indi namaz okuşular, din ehilleri bulsalar da, lakin yışqına alardan şuşu uzara indi sözge kelip, uzara bir-birisi bilen indi dost yaşamayışa, şuşu araları bozuluğu sebeple köpçülük Müslümanlar zayıflıkta yaşap kalalar. Hem şuna göre Allah Rabbimiz bu hakta Kur'an'da bizni kisetti. Allah Teala Enfal suresinin 46. ayetinde ayta: "Ve la tenaza'u fetefşalu ve tezhebe rihukum" dibeyte. Hem bahasleşmegiz dibeyte. Hem alaysa eğer de bahasleşsegiz arağızda birdemligiz yuğalır, hem küçüğüz gitir dibeyte Allah Rabbimiz. Hem şuna göre muhterem cemaat, Allah Rabbimiz bu ayette bizni bahasleşmezke, yani uzara sözge kilmezke, talaşmazka, ızgışmazka, hem ol nese bulup tıradi, ol di, neşuşu siznin küçüğüz gituğunuzun, hem birdemligiz yuğalığınızın sebebi bulup tıra dip eyte Allah Rabbimiz. Hem şuna göre muhterem cemaat, biz işli alırlık zor izgiliklerinin birisi, ol kişiler arasında bulup çıgatırgan şuşu problemalarını şişu, kişiler arasındağı bulgan türlü gavgalarını, türlü bahaslarını şişu, onlarını dostlaştırу, birleştiru, ol cemaat izgi işlerinin zorlarının birisi bulup tıra. Hem Allah Teala Rabbimiz Nisa suresinin 114. ayetinde bizge ayta: "La hayra fi kethirin min necvahum illa men amara bi sadaqatin ev ma'rufin ev islahin beynen nas." Yani kişiler arasında bulgan köpkene sirli söyleşülerde bir fayda da yok dibeydi Allah Rabbimiz. Bir fayda da yok di, illa meğer eğer de söz nese turunda barsağına di, eğer de sadaka biru, sadaka birirge emir etu söz hakkında söz barsa di, ya ki izgilik işlerge, kişilerge kuşu hakkında söz barsa di, hem kişiler arasın dostlaştırу, tatılaştırу hakkında söz barsağına, ol vakitte sizin sözünüzde fayda bulur dibeyte. Hem şuna göre Allah Teala Rabbimiz bizge nesini kürsete, yani biz bitinde söyleşmişeyden yürümemiz. Her vakit söyleşemiz. İyimizde bulsun mu, işimizde bulsun mu, uramda bulsun mu, telefondan bulsun mu, her vakitte biz kim bilendir ilimtede. Hem Allah Teala ayta, şu sözlerinin dibeyte köpçülüğünde fayda yok. Boş söz, lağu dib atalar. Hem Allah saklasın elbette, eğer de ol gadigine sözler bolsa, lakin köpçülük vakitte ol sözler kişini hatta günahlarga batıra. Hem şuna göre Allah Rabbimiz bu hakta bir neçe ayette iske ala, bir neçe ayetlerde bizge boş sözden saklanu, şu fayda getirmey turgan sözlerden, hem indi günahlı sözler turunda aytip turası da yok. Allah Rabbimiz bizni şu lağu boş sözlerden saklanırga emrite. Mü'minun suresinin birinci ayetlerin eğer de qarasak, Mü'minun, Allah Teala ayta: "Qad aflahal mu'minun." Mü'minler oңышка eriştiler deyil. Qaysiları, nindi mü'minler oңышка eriştiler? "Ellezine hum fi salatihim khashi'un." Qaysiları namazlarında huşuqluk saklıylar. Qaysiları namazda Allah Teala'ga huşuqluk merennes deb aytamiz biz onu ayma. Şol rəvişli Allah qarşında basıp turalar. Hem 3-nji ayet Allah Teala ayta: "Vellezine hum anil lagwi mu'ridun." Hem qaysiları boş sözlerden çitke buralar deyip ayta Allah Rabbimiz. Hem şuna göre muhterem cemaat, Kur'an'da aşıktan aşık, yaki ikinci sözler bilen bir neçe orunda Allah Teala bizni boş sözlerden, fayda getirmey turgan sözlerden yirak bulurga kuşa. Hem şuna göre köp sözleringizde fayda yoktur deyip ayta Allah Rabbimiz.
Һәм әгәр дә без хәзер әйткән һәр сүзебезне дөрес якка юнәлгән микән, файдалы якка микән дип инде әгәр дә без үзебезне тикшерә башласак, үзебезне карый башласак, һәм инде әлбәттә кешеләрнең ике төркемгә бүленгәннәрен күрербез. Беренчеләре сүзләренә карата җитди карыйлар һәм сүзләрен инде гамәл кебек Аллаһ каршында сорау алыначак нәрсә эшләгәнең, нинди эшләр кылдың, нинди гамәлләр кылдың дип сүзләрең өчендә шулай соралачаксың дип инде истә тоткан, белгән кешеләр. Икенче төркем исә алар инде сүзләргә зур игътибар бирмиләр. Әйе, изгелек кылырга кирәк, әйе гамәлләр кылырга кирәк, намазы булсынмы, уразасы булсынмы, ләкин сүзләргә килгәндә, авыздан чыга торган сүзләргә килгәндә зур игътибар бирмиләр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә уңышка ирешкән, Аллаһ рәхмәтенә ирешкән кеше нинди кеше? Ул гамәлләренә ничек игътибарлы булып, сүзләренә дә шулай игътибарлы булса. Ягъни изгелек эшләгәндә, мәсәлән, гөнаһлардан сакланганда, теге менә кул белән тотып карый ала торган, аяк белән йөреп карый ала торган, шушы эшләрдә ничек ул саклана, ничек ул ярак тора, шулай ук авыздан да чыга торган сүзләрен тикшереп, үлчәп, сөйләшеп, шул сакланган кеше дә, ул да нәрсә була? Ул да шушы Аллаһ тәүфигына, рәхмәтенә ирешер дип әйтелә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бу хакта безгә кисәтеп берничә хадисләрендә әйтә, һәм бер хадисендә әйтелә, Аллаһ илчесе әйтте, кайсы бер вакытларда ди, кеше бер сүз әйтә дип әйтә, бер сүз әйтә, һәм ул сүзгә зур игътибарын да бирми, ләкин Аллаһ ачуы шул сүзгә шул кадәр көчле булыр ки, ул җәһәннәмгә 70 ел ераклыгына батырылыр дип әйтелә. Җәһәннәмгә, ягъни горизонталь да түгел, аска таба, вертикаль таба, аска таба 70 елга батырылыр дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бер сүз, менә бер сүзне әйтер өчен күпме вакыт кирәк? 1 секунд кирәк, менә без, мәсәлән, тормышыбызны яшибез, кемгәдер 20 яшь, кемгәдер 30 яшь, кемгәдер 50 яшь, кемдер бәлки 80-гә дә җиткәндер инде, Һәм уйлап карасаң, менә шушындый мизгелләр, 1 секундлык мизгелләр тормышыбызда күп булдымы икән? Күп чыкты микән авызыбыздан андый сүзләр? Аллаһ сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу Аллаһ илчесеннән безгә бер бик зур кисәтү. Авызыңнан чыккан сүзләреңне үлчәп әйтергә тиешсең, карарга тиешсең, җаваплы итеп эндәшергә, сөйләшергә тиешсең. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, ул гына түгел, Аллаһ илчесе кисәтмәде генә, әле Аллаһ илчесе безне сөендерде. Аллаһ илчесе безгә әле куркыту гына түгел, хәтта җәннәт нигъмәтләре белән дә сөендерде. Һәм Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе шул хадисның дәвамында әйтә, һәм кайсы бер вакытларда ди, кеше ди, бер сүз әйтеп, Аллаһ Раббыбызның ризалыгына ирешер ди, һәм ул хәтта ул сүз хакында ул хәтта зур игътибарын да бирмәс дип әйтә. Ләкин Аллаһ Тәгалә шул сүзе өчен аны иң югары дәрәҗәләргә күтәрер дип әйтә җәннәттә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ике якка да эшли бу сүзләр. Һәм сүзләребезнең нинди икәнлекләрен без инде әйтергә, карарга, уйларга тиешбез. Менә изге сүзләр дигәннән кайсы бер вакытта кешегә бер генә сүз җитә, кеше аңына килеп, Аллаһ Раббыбызны искә төшереп, туры юлга басучылар мисаллары бик күп. Һәм менә шундый бер мисал китерәләр, бер вакытны берәү инде бузыклык иясе, гөнаһ иясе, бу Гарәбстанда булган хәл инде бу. Гөнаһ иясе моның кыяфәтеннән күренеп тора, то что бу инде ненормальный кеше инде, Кергән бу парикмахерскийга. Һәм парикмахерскийга кергәч, икән, теге эндәшә икән, киләле, нитәле, балай эшләмәй, тегелә эшлә дип инде кушып утыра икән. Кырында гына икенче бер кыяфәтеннән дини икәнлеге күренгән бер ир утыра. Һәм бу миңа борылды да дип әйтә. Бер генә сүз әйтте ди. Иттәкилләһ дип әйтте ди. Ягъни Аллаһтан курык дип кенә әйтте ди. Һәм менә шушы бер сүзе дип әйтә, шул хәтта йөрәгемә үтте ди. Күпмедер вакыт үткәннән соң дип әйтә, бөтен гөнаһларымны калдырдым, бөтен иске тормышымны үзгәрттем, һәм инде дин юлына, иман юлына бастым дип әйтә менә шушы кеше. Һәм менә шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бер сүз кешене үзгәртә. Бер сүз кешене нәрсә эшләтә? Кешенең калбен йомшарта. Шулай бит. Бер сүз хәтта калбне иретә. Шулай бит.
һәм бер сүз калепне катырырга да мөмкин. Һәм бер сүз аркасында кешеләр җыелышып, дуслашып, берләшергә мөмкиннәр. Бер сүз аркасында кешеләр ызгышып, талашып, бөтенесе төрле якка китергә мөмкиннәр. Һәм Аллаһ сакласын, хәтта бер сүз аркасында гына гаилә дә җимерергә мөмкин, һәм гаилә дуслашырга мөмкин, хәтта дуслар, бергә эшли торган кешеләр, Аллаһ сакласын, бер сүз аркасында, күп кенә дөньяда мисаллар бар, бер сүз аркасында аралары бозылып, эшләре туктап, инде һәрберсе аерым төрле якка китүчеләр дә бар. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, менә хәтта гаиләдә дә гаиләне җимерер өчен нәрсә җитә? Бер сүз. Иренең шушы аерылышабыз, талак дигән сүзе мәсәлән, ул инде гаиләне җимерелергә, гаиләне бетерүгә китерә торган бер сүз була. Һәм кайсы бер вакытларда хәтта гаилә эшендә ир белән хатын арасында әгәр дә нинди генә булса бәхәс булсынмы, низаглар булсынмы, ул низагларны бетерергә дә кайсы бер вакытта бер генә сүз җитә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә татар халкында да шундый әйтем бар, җылы сүз җан азыгы дип әйтәләр. Шулай бит, әгәр дә сиңа мөрәҗәгать иткәндә дә җылы сүзләр кулланып өндәшсәләр, хәтта аның өчен мәсәлән теге өчеп йөрергә дә әзер буласың кайсы бер вакытларда, әйме? Әмма ләкин каты сүз илендә хәтта бәгырьләрне катырып, әйме араларны инде начарлатырга мөмкин. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, сүзләребезне әйткән авызыбыздан чыккан сүзләребезне сакларга тиешбез. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Аллаһ газабына китерә торган бер сүз әйтеп, һәм ул хакта онытып, игътибарыңны бирмәгән кеше дип әйтә, җәһәннәмгә 70 елга батырылырга мөмкин дип әйтә. Шуңа күрә ахыр чиктә нәрсә дип әйтәбез? Кеше сүзләренә, гамәлләренә ничек игътибарлы булса, сүзләренә дә нәкъ шундый игътибарлы булырга тиеш. Һәм Аллаһ сакласын, кешеләр, иман ияләре, мөэминнәр, һәммәсе дә белеп торырга тиешләр, шушы кешенең сүзләре аркасында, кешенең инде сөйләшкән, әйткән сүзләре аркасында кешенең дөньясы да юкка чыгарга мөмкин, һәм Аллаһ сакласын, аннан да куркыныч булганы, ул инде ахирәте дә юкка чыгарга, бетергә мөмкин. Һәм менә Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям бары тик сүз белән генә эшләнгән гүнах, шушы сүз белән генә эшләнә торган гүнах иясен җәннәткә кирмәячәк дип әйтә. Нинди хадис ул? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ла ядхулул җанната наммам" дип әйтә. Кеше араларында сүз йөртүче ди җәннәткә кирмәс дип әйтә Пәйгамбәребез. Уйлап карагыз. Ул сукмаганда, ул кыйнамаганда беркемне дә, ул беркемнең мал-мөлкәтенә дә кирмәгән, акчасына тимәгән. Ул бары тик берсеннән ишеткән сүзне икенчесенә җиткерә. Икенчесеннән ишеткән сүзне өченчесенә җиткерә. Былай гына җиткермәй, араларын дошманлаштырыр өчен, араларын бетерер өчен сүз йөртүче кеше, нәрсә дип әйтә Пәйгамбәребез? Җәһәннәмгә керер дип әйтә. Җәннәткә кирмәс дип әйтә. Җәннәт иясе булмас дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям хак сүзе, һәм без моңа һәммәбез дә иман китерергә тиешбез. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям аның әйткән һәр сүзе ул хакыйкать. Аның әйткән һәр сүзе ул тугрылык. Аллаһ Тәгалә Наҗм сүрәсендә 3-нче аятында әйтә: "Ва ма янтиqu анил һава" дип әйтә. Ул, ягъни Мухаммад, Аллаһ илчесе, ул үз нәфсесеннән чыгып, үз билдигеннән чыгып, үзенең хавасына ияреп, теге рус әйтмешли, следуя своим страстям, свои прихоти, әйме, ул бер генә әйбер дә әйтми дип әйтә. Бер сүз дә әйтми ди. Ин хуа илля вахю юха. Нәрсә дип әйтә? Дөрестлектә аның бар сүзләре Аллаһтан ингән хәбәрләр, вахи булып тора дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе безгә нәрсә дә булса хәбәр итсә, дин өлкәсеннән, әйме динебезгә кагылышлы, нинди дә булса хәбәр җиткерсә, ул җәмәгать безнең өчен ап-ачык хакыйкать булырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәребез үз билдигеннән, үз башыннан чыгып, бер нәрсәне дә әйтми. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребезнең ушбу сүзләре, сүз йөртүче ул җәннәткә кирмәс дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шуңа күрә җәннәттән мәхрум калыр өчен, мәхрум ителер өчен
кешенең авызыннан чыккан сүзләре дә җитә кала. Алла сакласын. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә нәрсә дип әйтә? Ла хайра фи кәсирин мин наҗваһум. Сүзләрегез, аларның сүзләрендә дип әйтә, күп сүзләрендә пышылдап сөйләнә торган, серле рәвештә сөйләнә торган сүзләрдә, күп кенә сүзләрдә файдалары юктыр дип әйтә. Буш сүзләр дип әйтә. Һәм әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләре белән чагыштырсак, кешенең гади сүзләрен, әйме? Аллаһ Тәгалә үзе әйтте бит, ул хаклык дип әйтте. Аллаһ илчесенең әйткән бар сүзләре хаклык дип әйтте. Ягъни Аллаһ илчесенең һәрбер сүзе һавадан буш дип әйтә. Ягъни һава прихоть дигән сүз инде ул әйме нәфсесеннән чыга торган, үз билдегеннән чыга торган, үз җайына, үз мәслихәтенә әйтелә торган сүзләрдән имин булган сүзләр Пәйгамбәребезнеке. Ә менә Пәйгамбәребез белән үзебезне чагыштырсак, безнең сүзләребез нинди мәсәлән, әйме? Безнең сүзләребез дә шулай нидән иминме, һавадан, шушы нәфсебездән, үзебезнең теге прихотларыбыздан иминме безнең сүзләребез. Менә кайсы бер вакытларда кызык була, кеше берәр нигә теге сату ала торган кибеткә эшкә керсә, мәсәлән, әйме, үзенең товарларын мактап яшлый. Шулай бит? Һәм бигрәк тә кайда еш күренә ул? Теге сетевой маркетинг дигән әйбер бар бит инде, әйме? Кемдер мәсәлән одеколон сата, духи сата, кемдер мәсәлән анда табалар сата, кемдер өченчесе әллә нәрсә сата. Һәм шул кеше әгәр дә шул компанияларда, шул кибетләрдә эшләсә, әйме, гүя аның авызыннан нинди сүзләр чыга? Аның сата торган товары дөньяда иң яхшы. Аның сата торган товарлары, табалары, духилары иң югары сыйфатлы. Ул бер заводта эшләнә теге җирдә, әйме, шулай әйтәләр бит инде сөйлиләр. Бу ди кыйммәтле французский духилар белән бергә бер заводта салына ди. Просто французлар ди, шушы шешәсенә ди, тагын да арттырып бәясен өстиләр ди, ә мин сиңа 300-га бирәм дип әйтә, 300-га сатам ди. Шушының ише сүзләре белән кайсы бер вакытларда кеше әгәр дә мәсәлән кемдән дә булса гаилә корса, өйләнсә, аның туганнарын мактый, хатын туганнарын мактый, әйме, аларның якыннарын шушындый яхшы кешеләр ниләр дип әйтә. Әмма ләкин әгәр дә шушы хәлләр үзгәреп китсә, тегесе эштән чыгарылса, буларның гаиләләре җимерелсә, нәрсә була? 180 градус капма-каршы әйләнә. Оказывается, юк, анда оказывается Кытайдан кайтартылган, шушындый теге ялган ниләр булган икән ул оказывается сыйфатлы товарлар булмаган икән. Ул оказывается озакка җитми торган бер ислемайлар, хушбуйлар булган икән. Оказывается, хатынның яки иренең туганнары, якыннары дөньяда иң әшәке кешеләр булганнар икән. Зулымлыкка китерүче, рәнҗетүче, шушындый иң нахакка сүгә торган кешеләр булганнар икән. Шушындый күренешләр була җәмәгать. Һәм менә бу нәрсә дигән сүз, менә бу җәмәгать, димәк, кеше ул инде ихласлы булмаган сүзләрендә. Димәк, ул мәслихәтенә карап, нәрсәдән булса өмет иткән. Шулай бит. Һәм шуңа күрә менә шушы сүзләрендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кебек һавадан, нәфседән ерак сакланмыйча, инде үзенең теге рус әйтмешли корыстный булган ниятләрен күз алдында тотып, нәрсә эшләгән инде сүзләрендә тугры булмаган. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безне менә шушы тугрысызлыктан, хыянәттән, һава дип әйтелә ул гарәпчә, әйме, менә шушы прихотлардан, әйме, безне сак булырга, имин булырга куша. Һәм шуңа күрә сүзләрегездә күп файда юктыр дип әйтә. Иллә мәгәр нинди сүзләрдә файда бар? Әгәр дә үзара нәрсә әмер итсәгез ди, бер-берегезгә, кешеләргә садака бирергә әмер итсәгез, әгәр дә изгелек кылырга әмер итсәгез, һәм кешеләр арасында дуслаштырырга әмер итсәгез, шул вакытта гына инде нәрсә була? Шул вакытта гына инде файдасы булыр дип әйтелә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә ул Ниса сүрәсенең 128-нче аятында, Ниса сүрәсе 128 аятта ир белән хатын арасында килеп чыга торган проблемаларны шишу мәсьәләсе кузгатылса да, Аллаһ Тәгалә мондый сүзләр әйтә. Васульху хайр дип әйтә. Ягъни килешүегез хәерлерәктер дип әйтә. Сезнең үзара, ягъни ир белән хатынның килешүе ул хәерлерәктер дип әйтә.
Һәм менә шушы килешү хәерле дигән сүз җәмәгать ул гаиләгә генә түгел. Тормышыбызның бөтен өлкәләренә дә туры килә торган бер сүз булып тора. Һәм килешү дигәннән менә динебездә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә күп мисалларны бирә иде. Ягъни кеше арасында проблемалар килеп чыкканда, кеше арасында нинди дә булса бәхәсләр килеп чыкканда, аларның кем хаклы, кем хаксыз, кем кемгә тиеш, кемнеке, кем моны алырга хәләл, кем моны алырга харам дигән әйберләргә карый Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ике бәхәсләшкән мусульманны русча әйтмешли полюбовно дуслаштырырга тырыша иде. Ягъни араларын килештереп булган бәхәсләрен чишергә куша иде. Һәм менә бу аның күп кенә хадисләрендә чалына. Һәм хәтта менә әле без ул хадискә әле тагын кагылырбыз әле. Хәтта Пәйгамбәребез ике кешене дуслаштырыр өчен ялганларга рөхсәт итте. Ялган асылда безне харам. Ялган ул бузыклыкка китерә. Бузыклык җәһәннәм утына китерә дип әйтелә хадистә. Шулай бит. Ялган кылу, ялганлау ул гөнаһ булып тора. Әмма ләкин менә шушы ике кешене дуслаштырганда, берләштергәндә хәтта ялган хәләл булып санала. Гөнаһ булмый. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә әйтеп үтәсем килә, хәзерге заманда шушындый ничек әйтим инде трендлар, шушындый настроениялар тарала башлады. Янәсе һәрбер кеше үз хукукларын белергә тиеш. Ир гаиләдә үз хукукларын белергә тиеш, хатын үз хукукларын белергә тиеш, ата-ана, бала һәм эштәгәниләр, мәсәлән, анда эшләүчеләр, теге эш хуҗасы һәм аның эшчеләре һәммәсе хукукларын белеп, бер-берсеннән таләп итәргә тиешләр һәм шул сызыктан чыкмаска тиешләр дигән шушы фикерләр тарала. Һәм менә бу җәмәгать әлбәттә моның бер яртысы дөрес. Бер яртысы әйе, хакларыңны белергә тиешсең. Хакларыңны белергә тиешсең һәм синең каршыңдагы булган хатының булсынмы ул, ирең булсынмы ул, дустың булсынмы ул, бергә эшли торган компаньон, партнер булсынмы ул, әйе, аның хакларын да белергә тиешсең. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, хакларны белү һәм үз хакларны үтәлүне таләп итү ул җәмәгать юк дөрес түгел. Чөнки тормышыбызда, әгәр дә һәрберебездә үз хакларыбызга ябышып ятсак, җәмәгать нигә туры килеп бетми. Ягъни дустлашып бердән булырга инде ул гына җитми җәмәгать. Кайсы бер вакытларда инде гафу итә белергә, кайсы бер вакытларда инде артка таба бер адым атлап юл бирергә һәм менә шушы җәмәгать килешүне булдырырга ул җәмәгать хакларыңны гына таләп итү менә шушы килешүгә китерми. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: "Вас-сулху хайр", һәм үзара килешүегез хәерлерәктер дип әйтә. Ягъни үзара бер-береңне гафу итеп, бер-береңә юл куеп, һәм бер-береңнең шушы бәхәсне бетерүен ул хәерлерәктер дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм ишеткәнегез бардыр инде, Пәйгамбәребезнең бер хадисе бар. Ике сахаба үзара сүзгә килгәннән соң булар инде инешне бүлә алмыйлар. Әйме, инешне бүлә алмаганда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям берсенә инде хөкем чыгара, әз генә үзеңә агыз суны ди, аннан соң астагырак торган кешеңә, күршеңә суны агызырсың, инештән агызырсың дигәч, икенчесе ачуы килеп, Пәйгамбәребез, син ди аның ул синең туганың булганга син шундый хөкем чыгардыңмы дип әйтә. Әйме, ягъни Пәйгамбәребезне гаепли. Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ачуы килеп, юк дип әйтә. Әгәр дә теләмисез икән яхшыла, давай сезгә хаклы рәвештә түлибез, хаклы рәвештә хөкем чыгарам дип инде Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Эй Зөбәйр дип әйтә, шушы суны тулысынча үзеңә ал һәм бакчаңдагы булган суың стеналарга хәтле күтәрелгән чагытлык үзеңдә тот ди, аннан соң күршеңә агызып җибәрерсең суны дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям 100% тугры булган хөкем чыгара. Башта нәрсә дип әйтте? Башта бер-берсенә юл куеп, син дә ал әзрәк, ул да алсын әзрәк дип башта араларын төзәтмәкче иде. Әмма ләкин икенчесе аңламаганлыктан, икенчесе шушындый гаепләү сәбәпле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә теләмисез икән, менә сезгә инде алайсам 100% хаклы рәвештә булган инде хөкем дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хөкем чыгарды. Һәм шуңа күрә килешү хәерле. Тормышыбызның нинди генә өлкәсе булмасын, килешү хәерле. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз шулай ук менә шушы Ниса сүрәсенең 35-нче аятында
ир белән хатын арасында әгәр дә бәхәс зурга китсә, әгәр дә дуслашып булмаса, кавышып булмаса, Аллаһ Тәгалә 35-нче аят Ниса сүрәсендә бер шишелеш тәкъдим итә. Һәм нәрсә ди? Иренең гаиләсеннән бер гадел булган кеше килсен ди. Һәм хатынының гаиләсеннән булган гадел булган хикмәтле бер кеше килсен ди. Ягъни ике яктан да хикмәтле, гадел булган, зур тормыш тәҗрибәсен туплаган ике кеше килсеннәр дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә карагыз нәрсә ди? И юрида ислахан юваффиқиллаху байнахума. Әгәр дә менә шушы ике гадел кеше дип әйтә, дуслаштырырга, араларын төзәтергә теләсәләр, Аллаһ уңышка ирештерер аларны дип әйтә. Ягъни гаиләне саклап калыр, ир белән хатынны дуслаштырыр һәм менә шушы булган гауганы, низагны инде үткән заманда калдырыр дип әйтелә. Димәк, карагыз Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә алар дуслашуны, берләшүне теләсәләр, шушы ике туган, әйме, гаиләне дуслаштырырга теләгән ике зур тәҗрибәле кеше, әгәр дә алар дуслаштыруны, араларны яхшыртуны телиләр икән, Аллаһ уңышка ирештерер дип әйтә. Тәүфигын бирер ди. Нәрсә дигән сүз ул тәүфиг? Ягъни эшеңнең уңышлы булуы. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән эшеңнең уңышлы тәмамлануы ул җәмәгать менә шушы нәтиҗәсе. Димәк, Аллаһ Тәгалә безгә әйтә бит: "Ас-сулху хайр", килешүегез хәерлерәктер дип әйтә. Димәк, Аллаһ уңышына юлыгырга телисең икән, килешү, җәмәгать, дуслашу, араларны ныгыту, ул җәмәгать нәрсә булып тора? Ул инде шушы уңышка ирешүнең, Аллаһ уңышына ирешүнең бер шарты булып тора. Һәм Аллаһ Раббыбыз шулай ук Анфал сүрәсенең 1-нче аятында әйтә. Анфал сүрәсе 1-нче аят: "Фаттакуллаха ва аслиху зата байникум". Аллаһтан куркыгыз һәм араларыгызны җайлагыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Араларыгызны тәртипкә салыгыз. Араларыгызны яхшыртыгыз дип әйтә. Һәм Коръәндә бит инде бер генә сүз дә булай гына килми. Коръәндә бер генә хәреф тә урынсыз булай гына, юкка гына килми. Һәр бер сүзнең, һәр бер хәрефнең үз мәгънәсе бар, һәм ул нидә дә булса тагын да яңа тирән мәгънә безгә алып килә. Һәм Аллаһ Тәгалә карагыз нәрсә ди җөмлә башында: "Фаттакуллаха", Аллаһтан куркыгыз, "ва аслиху зата байникум", Аллаһтан куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм аннан соң араларыгызны җайлагыз дип әйтә. Димәк, әгәр дә син үзең, мәсәлән, мин үзем, яки башка бер кеше, яки нидә булса, мәсәлән, өченче кешеләрне дуслаштырырга теләгәндә, иң беренче нәрсәгә кайтырга кирәк? Тәкъвалыкка кайтырга кирәк. Чөнки тәкъвасыз кеше, ул инде барыбер аның йөрәгендә нәрсәдер кала, ул барыбер теге адым ясый алмый, ул барыбер теге ачуланып, нитеп монда, мәсәлән, бер кашындан белән бергә утырмыйм, мин белән ашамыйм да, нитмим дә, мин белән күрешмим дә, аның акчасы беребезгә кирәк түгел дип, ул җәмәгать тәкъвалыгы булмаса шундый халәттә кала. Һәм еллар буена, кайсы бер вакытларда еллар буена дәвам иткән менә шушы сүзләнешү, менә шушы аралар бозылу җәмәгать, ул нәрсәгә ул китерә? Ул менә беренчедән менә шушы тәкъвасызлыкка китерә. Һәм шуңа күрә тәкъвалы булган кеше, Аллаһ Тәгаләдән курыккан кеше, ул нәрсә эшли? Ул менә шушы араларны яхшыртуга, араларны төзәтүгә адым атлаган кеше. Һәм Пәйгамбәребез дә бер хадисендә әйтә, мөселман кеше кардәшен дип әйтә, 3 көннән дә артыгракка калдыра алмый дип әйтә. Ягъни 3 көннән дә әгәр дә сүзләнешәләр икән, сүзгә киләләр икән, мәсәлән, әйме, 3 көннән дә артыгракка аларның араларындагы булган ачулары дәвам итә алмый. Харам, 3 көннән соң да артса, 3 көнгә хәтлек инде ул теге кешелек табигате белән булса, була. Әмма ләкин 3 көннән дә артырга тиеш түгел дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шулай бит? Һәм нәрсә дип әйтә? Араларына иң тәкъвасы кем ди? Араларына иң яхшысы кем дип әйтә? Беренче булып сәлам биреп, дуслашырга дип адым атлаган кешесе дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә тәкъвалык һәм менә шушы эчкерсезлек һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыздан инде әҗр савапларны өмет иткән кеше, ул инде менә шушы нигә таба араларны төзәтүгә таба адым атлаган беренче кеше булып санала. Әйе. Алга таба менә ни кызганыч,
ни кызганыч, ләкин менә кешеләрнең аралары кайсы бер вакытта шушындый вак-төяк әйберләрдән бозылып китә. Һәм менә бер мисалны сөйләгәннәр иде, әйткәннәр иде. Ике кеше, ике дус сүзгә килгәннәр, талашканнар. Ничек сүзгә килгәннәр? Беренчесе икенчесенең баласын тиргәгән икән. Баласы нәрсәдер әшәкләнгән, то есть монда как бы бер шиктә юк, әйме. Бу катырак сүз әйткәндерме, кул белән тимәгән. Катырак сүз әйткәндерме шунда, яки нәрсәдер булганмы шунда, әйме. Ләкин тиргәгән баласын. Икенчесе, син минем баланы тиргәдең дип, син мине ниттең дип, бик озак вакытка бер сөйләшмичә, бер аралашмыйча, бер инде бер-берсен белмичә, танымыйча, шулай итеп аралары бозылган шушындый вакыйгалар бар, әй җәмәгать. Ә бер караганда бит ул кичкенә бала нәрсә эшләсә инде ул? Конечно, инде ул эшәкләнә инде ул, конечно, тәртип боза инде ул. Аны теге сүз белән түгел башына чипсәң дә, мәсәлән, кайсы бер вакытларда ул да әз булып тора, шулай бит. Әмма ләкин шушындый кичкенә әйберләрдән җәмәгать Алла сакласын, ләкин нәрсәгә китерә? Узак вакытка, хәтта еллар буена дәвам итә торган шушы бәхәсләргә, низагларга китерергә мөмкин. Һәм бу җәмәгать һәммәбез өчен инде бер уйланыр өчен бер ни булырга тиеш, әйме. Менә кайсы бер вакытта ызгыш талашның нигезендә шундый чүп-чар әйберләр ята, әйме. Шушы чүп-чар сәбәпләр була, әйме. Ул гаиләдә булсымы, ир белән хатын арасы булсымы, мәсәлән. Ул мәсәлән анда ике дус арасы булсымы. Ул яки башка, мәсәлән, теге бергә эш эшләп, бергә акча эшли торган кешеләр арасы булсымы, мәсәлән. Әйме, кайсы бер вакытларда шушындый чүп-чар вак-төякләрдән нитеп, кеше зур вакытларга, зур ниләргә, елларга, айларга аралары бозылырга мөмкин. Бу инде әлбәттә шайтанны сөендерә торган бер ни генә булып тора. Бер сәбәпләр генә булып тора, һәм шуңа күрә ул эшләрдә шайтанга ярдәмче булмый. Әйе. Алга таба Анфал сүрәсе 1-нче аят: "Ва аслиху зата байникум", Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм араларыгызны төзәтегез дип әйтә. Менә шушы сүз араларыгызны төзәтегез. Һәм галимнәр бу нинди аралар, кем турында монда сүз бара икәнлеге хакында былай дип әйттеләр. Менә шушы араларны төзәтү ул берничә дәрәҗәгә төрләнә дип әйттеләр. Һәм әлбәттә иң беренчесе ул инде үзең белән Аллаһ Раббыбызның арасын яхшырту. Иң мөһиме һәм иң кирәкле булганысы ул җәмәгать үзеңне төзәтү. Йөрәгеңне төзәтү, Аллаһ Тәгалә белән үзеңнең араңны төзәтү дип әйтелә. Әйе. Һәм әлбәттә араңны Аллаһ Тәгалә белән араны төзәтү ул инде нәрсәдән гыйбарәт? Ничек без аны аңлый алабыз? Ул әлбәттә инде җаныңны, үзеңне гөнаһ эшләүләрдән саклау булып санала. Әйме, гөнаһлардан сакларга тиешсең. Аллаһ Раббыбызның диненә каршы килә торган бузык сүзләрдән, бузык эшләрдән сакларга тиешсең. Ширк кылудан сакларга тиешсең. Чөнки бүтән гамәлләрне юкка чыгара торган, һәм бүтән изелекләрне битерә торган, һәм Алла сакласын, хәтта мөселманлыктан чыгара торган Аллаһка тиңдәш китерүдән сакланырга тиешсең, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук инде шәһвәтләрдән, һәм инде шайтанның кызыктыра торган төрле юлларыннан үз-үзеңне сакларга тиешсең. Һәм инде әлбәттә шулай ук әле ул безнең җаныбызга гына кагылмый, ул хәтта безнең тәнебезгә кагыла, мал-мөлкәтебезгә кагыла, харам ашамлыклар булсынмы, харам кәсеп булсынмы, харам акчалар, байлыклар булсынмы җәмәгать, менә шуларның һәммәсеннән дә сакланырга тиешсең. Һәм алардан ерак турып, син үзеңне нәрсә эшләтәсең? Аллаһ Тәгалә белән араңны яхшыртасың, араңны төзәтәсең дип әйтелә. Һәм шуңа күрә беренче мәгънәсе йөрәгеңне төзәтү. Аллаһ Тәгалә белән араңны төзәтү һәм инде үзеңнең нәфсеңне, җаныңны Аллаһ Раббыбызның сүзләренә буйсындыру дип әйтелә. Һәм шуңа күрә Умар ибн Хаттаб еш кына кабатлы иде, йөрәгеңне һәр вакыт тикшер дип әйтә иде Умар ибн Хаттаб. Умар ибн Хаттаб, әйме, йөрәгеңне һәр вакыт тикшер дип әйтә. Чөнки әгәр дә йөрәгең пак булса, йөрәгең саф булса, һәм инде йөрәгең төзәлгән хәлдә булса, ул вакытта Аллаһ Тәгалә белән синең араң төзәлер дип әйтелә. Икенче мәгънәсе, шушы араларны төзәтү дигән эшнең мәгънәсе, сүзнең мәгънәсе, ул җәмәгать үзең белән
башка кешенең арасын төзәтү. Ягъни, әгәр дә араларында ниди дә булса, бәхәс килеп чыкса, сүзләнешсәк, итсәк, әйме, үзең белән башка кешенең арасын төзәтү дип әйтелә. Аллаһ Тәгалә әйтә, араларыгызны төзәтегез ди, һәм җәмәгать әлбәттә иң зур төзәтү кайда булырга тиеш, ул гаиләдә булырга тиеш. Шулай бит, чөнки ир белән хатынның дус яшәүләре, бердәм яшәүләре, бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсен яратып яшәүләре җәмәгать, ул һәм бер-берсенә дин өлкәсендә булсынмы, яки башка дөньяви мәшәкатьләрдә булсынмы, бер-берсенә терәк булулары, ул җәмәгать иң зур максатларның берсе. Һәм шайтанның да иң зур теләгәнесе нәрсә? Гаиләне җимерү, гаиләне бетерү. Һәм шуңа күрә менә үзең белән башка кеше арада, башка кешене, һәм ул әлбәттә ул синең хатының булырга мөмкин, ул синең ирең булырга мөмкин, әйме, араларыңны төзәтү ул җәмәгать һәммәбезгә дә тиешле булган бер ни булып тора. Һәм менә ул яшьтәге бер апа сөйли инде бу сүзләрне, әйме, үзенең тормыш тәҗрибәсеннән ди. Була бит инде тормышта төрле хәлләр, әйме, теге сүзгә киләләр, нитәләр, сүзләнешәләр, талашалар мәсәлән, әйме. Һәм бу ни дип әйтә? Әгәр дә шушындый хәлләр булса безнең дип әйтә, үзара талашсак, үзара нитсәк ди, күпмедер вакыт сөйләшмәшә йөрибез ди. Һәм аннан соң күпмедер вакыттан соң дип әйтә, әкрен генә күз кырый белән карый башлыйбыз дип әйтә бер-беребезгә ди. Һәм шунда күз кырый белән карап, әгәр дә күз карашларыбыз очрашса ди, елмаешып дип әйтә, бөтенләй бер онтабыз дип әйтә. Ягъни шушы елмаю белән нәрсә китә ди? Гаиләдәге булган менә шушы гауга юкка чыга, юкка китә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә кеше белән араңны яхшыртыр өчен кайсы бер вакытта елмаю җитә. Кайсы бер вакытта бер җылы сүз җитә. Кайсы бер вакытта бер бүләк җитә, кайсы бер вакытта хәтта гафу сүзе җитә кала. Һәм ягъни күп көч таләп итми торган эшләр эшләсәң, ул кеше белән булган проблемаларыңны бик тиз чишергә мөмкин. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез дә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, нәрсә ди? Кардәшеңә елмаеп карау ди, ул нәрсә ди? Ул садака дип әйтә Пәйгамбәребез. Садака булып санала дип әйтә, һәм бу инде әлбәттә ир белән хатын арасына кагылмый, ул бөтен ниләргә кагыла, мәчеттәге кардәшләр булсынмы, дусларың булсынмы, балаларың булсынмы, мәсәлән, әйме. Чөнки кызганыч бүгенге көндә күп кенә балалар, мәсәлән, наздан мәхрум, мәхәббәттән мәхрум, әйме. Аларны әти-әниләр гел тиргиләр, зур максатлар куеп таләп итәләр, һәм баланың тырышып та инде булдыра алган кадәр эшләгән нәтиҗәләренә сөенмиләр, күңелләрен үстермиләр. Һәм шуңа күрә балаларга карата да булган шушы елмаю булсынмы, җылы сүзләр булсынмы, ул җәмәгать һәммәбезгә дә инде тиешле. Ул күршеләр булсынмы, мәсәлән, һәм инде дуслар, танышлар булсынмы, һәммәсенә дә мөхтәрәм җәмәгать якты йөз дип әйтәбез инде, тәмле сүзләр әйтеп, араларыбызны төзәтә алабыз. Һәм шуңа күрә димәк, беренчесе булды үзеңнең белән Аллаһ Тәгалә Раббыбызның арасын яхшырту. Икенчесе, синең белән башка кеше арасындагы булган низагларны бетерер өчен аларны төзәтергә ашыгу. Өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ике кешене дуслаштыру. Ягъни сиңа кагылмый, аларның арасында проблемалар чыккан, алар талашканнар, алар ызгышканнар, сиңа кагылмый ул. Әйме, теге русча әйтмәшле, ты здесь третье лицо. Әйме, син аңа сәбәпче түгел бу эшкә. Ләкин син сәбәпче булмасаң да, шушы ике кешене берләштерү, дуслаштыру, мөхтәрәм җәмәгать, ул шулай ук шушы Әнфәл сүрәсендәге 1-нче аятка кергән. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ваттақуллаһа ва аслиху зата байникум. Аллаһтан куркыгыз һәм араларыгызны төзәтегез дип әйтә Пәйгамбәрбез. Аллаһ Тәгалә. Араларыгызны төзәтегез ди. Һәм шуңа күрә монда син сәбәпче булмасаң да, син сәбәпче булмасаң да, син төзәтергә, тырышырга тиешсең дип Аллаһ Раббыбыз безгә әмер итә. Аллаһ Раббыбыз безне үнди, безне чакыра. Һәм менә ни өчен без кешеләрне дуслаштырырга, аралаштырырга, араларын яхшыртырга тиешбез? Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе асылда һәрбер мөселман кеше, һәрбер иман иясе бер-берсенә карата туганнар кебек булып тора. Аллаһ Тәгалә Коръәндә
Hucurat surəsində bulsunmu, Anfal surəsində bulsunmu, Allah Teala müminlərini tuğanlar deyib atıyıb. Allah Teala aytır, Hucurat surəsinin 10-cu ayətində aytır: "İnnemal mu'minuna ihwa fa aslihu bayna akhawaykum." Dürüstlükdə müminlər, onlar tuğanlardır deyib aytır. Tuğanlar, qardaş degan söz o neçə aytım indi, qardaş deyib aytu, əli ol tulu məğnəsin vermir. Tuğanlar deyib aytsak, bu ayətnin məğnəsin bizə tügələrək biz anlayırız. Onlar tuğanlar gibi. Çünki qardaş, ul qarindaş bulurğa mümkün. Yani nişiktir bir yakın kişi. Lakin tuğan degəndə, əli ol senin bilən bir milletten, bir dindən, bir gaileden, senin məsələn bir anadan tərbiyələnib üskən, birgə üskən, bir yurtdan çıqqan tuğanın gibi yakın bulurğa tiyiş. Hem şuna göre Allah Teala bizge ne deyip aytı? Müminler onlar tuğanlardır deyip aytı. Demek asılda müminler, Müslümanlar tuğanlar. Hem ne şul tuğanlıkını bitire turgan, nindi de bolsa sebep kilip çıksa, nindi de bolsa problema kilip çıksa, biz cemaat onlarının şuşu tuğanlıkların saklap kalırga tiyişmiz. Onlarını dostlaştırırga tiyişmiz. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge hatta ne şuşu iki kişini dostlaştırganda tak o hadisine hazır kaydırmındaydı. O iki kişini dostlaştırganda o hatta bizge yalganlarga da ruhsat etti. Yani yalgan bulmaz deyip aytılar. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzunun bir hadisinde aytı: üç işte deyip aytı, üç işte yalgan bulmaz deyip aytı. Üç işte yalgan bulmaz. Birincisi, iki kardeşini, iki Müslümanını dostlaştırı. İkincisi, soğuşta bulgan sirlerini satmağı için nitu eymi? Hem üçüncüsü, irinin xatınına ya ki xatınının irine etken sözü yalgan bulmaz dedi. Lakin o бұлайғына түгіл жамағат, ол сразу теге оказывается, ялғанларға бұлай екен, тірге бұлай екен деген сөз түгіл. Аның бек нелері бар, шартлары, дәрселері бар. Демек, қарағыз, мына шушы екі кішіні достлаштырыр үшін, екі кішіні бірләштірір үшін, туғанлаштырыр үшін Аллах елшісі бізге хатта нәрсе етті, нәрсе рұқсат етті, ялған рұқсат етті. Һәм менә бу ялған деген сөз, мөхтәрәм җәмәгать, менә söz yırtuşu niye için cennetke kırtmıyor? Niye için söz yırtuşu cennetke kırtmıyor? Çünkü ol kişiler arasında sözünü taratıp, eyme kişilerin arasını boza, kişilerini düşmanlaştıra, kişilerini bir-birisine karşı bastıra. Şulay bit, mine şul işi için o cennetke kırmıyor. Lakin şuluk işini kişi arasında sözünü yırtıp, onlarını dostlaştırır için, eğer de şuşunday niyet bolsa, ol vakitte bu cemaat bizning indi işlerge tiyişli bulgan işimiz bulup dura. Ha misal için, eğer de mesela Abdurrahman bilen Abdurrahim talaşkanlar, ızgışkanlar, bir-birisini hak köre almıyorlar, düşmanlaşkanlar. Hem birisine kelip qaralı, ol bit indi senin gafut etmekçi bola bit indi, uyalıp kına yürü indi, ol ayta almay indi. Bu sen bil, anın көңелендә, anın yüreğinde gafut etmesi kire anın, ol prosta ayta almay. Kabul et indi anın şol kirişkine indi. Şol kirişkine gafu etip etmese de ama yaktı şiray kürsət indi. Anın bilen birge araların tüzet indi deyip aytuğı mesela ikincisine barıp nakşıl sözlerini aytsa yarar indi ol gafu etmesi kire anın, ol bik сожалеть ite indi, ol bik niteyin koyğıra indi şu işine. Aytmasa da prosta yılmayıp kına, eğer de seni karşı alsan, indi gözlerinden görürsen anın yılmayğanın, anın şuşu yaxşı etip kabul etkenin görürsen deyip aytsa cemaat, ol bit şınlıkta tege yalğanladı bit indi. Şulay bit. Anın birisi de gafu etnerge tilemegenler idi. Lakin şuşu ımlap aralarına söz aytulari cemaat ahir şekte alarını kiri birge, kiri dost bulurga, kiri qaytara. Hem şuna göre muhterem cemaat, bu iki kişi arasında
әйткән сүзләребез ул чын булсынмы, яки ул уйлап чыгарылган сүз булсынмы, җәмәгать, ул иншааллах аларны дуслаштыруга китерсә, ул җәмәгать хәлал ителгән була. Икенчесе инде сугыштагы булган серләрне саклау, ул инде аңлашыла, шулай бит дошманга сереңне сатмау, һәм башкасы, монсы инде әйтеп торасы да юк. Өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ирнең хатынына һәм хатынның иренә әйткән сүзләре хак булмасалар да, бу инде хәлал дип әйтелә һәм ялган булмый. Ләкин җәмәгать, бу инде хәзер бүтән әйткән сүзең һәр бер минутыңда, һәр бер сәгатеңдә инде ялган өстенә ялган әйтеп йөрүең дигән сүз түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Ә нинди вакыттагы әгәр дә гаиләнең бердәмлегенә, гаиләнең ныклыгына нәрсә дә булса янаса, ул вакытта ире хатынына яки хатыны иренә мәсәлән хак булмаган сүзне әйтеп, шул бердәмлекне, гаиләне саклап калырга дип нитсә, ул вакытта инде рөхсәт ителә. Ләкин әгәр дә теге кайсы бер вакытта булалар бит теге ничә сумга сатып алдың дип сорый хатыны мәсәлән. Тегесе әйтәсе килми, то что күп акча алганлыгын дип әйтә. Ни дип әйтә? Юк, ди кыйммәткә алмадым ди. 300 гына алдым дип әйтә. Мисал өчен 1000 алдым дип. Үзе мәсәлән анда 10 алырга мөмкин, 15 алырга мөмкин. Бик кыйммәткә алмадым дип. Менә шулай туры килде, 300 гына алдым дип. Ярар, но бит көннәрдән бер көнне бу бит белергә мөмкин. Бу бит инде гадәти әйбер бит инде, шулай бит, Һәм хатыны барып мәсәлән дус кызларына мәсәлән туганнарына барып шунда карале, менә бит минем ирем шушындай әйбер алды бит әле, шушындай акчага ди. Ая, шуннан ышанасыңмы син аңа ди? Каян алырга булсын ди андый бәягә шушындай әйберне. Мөмкин түгел. Бу 5 тапкыр, 6 тапкыр кыйбатрак торадыр әле дип әйтүләре ахыр чиктә нәрсәгә китергә мөмкин? Ахыр чиктә опять яңа тавышка китергә мөмкин, опять теге араларда теге салкына юга китергә мөмкин. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям рөхсәт иткән хәлал кылган сүзләрне гаиләдә бары тик гаиләнең бердәмлеген, ныклыгын саклап калыр өчен генә кулланырга, менә ашканчык тоз салалар, шулай бит. Күп итсәң ашап булмый, әз итсәң теге аш тәмле булмый, Һәм шуңа күрә менә шуның кебек кенә булырга тиеш. Һәм гаиләнең бердәмлегенә, гаиләнең ныклыгына китерә торган бер пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хәлал иткән бер юл гына булып калырга мөмкин. Һәм димәк, ике кешене дуслаштыру, ике кешене берләштерү, ул шулай ук җәмәгать шушы аяткә кергән. Шушы аяткә кергән, Анфал сүрәсенең 1-нче аяты. Һәм ахыр сүзендә бер хадисне әйтеп узырмын, һәм шуның белән тукталырбыз. Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе, пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, Сахих Бухари һәм Сахих Муслим җыентыгындагы килгән бер хадисендә әйтә, кеше тәнендә дип әйтә, һәр бер буыны өчен садака бирергә тиешле дип әйтә. Һәм көн саен, кояш чыга торган көн саен, әгәр дә ул ике кеше арасында гадел хөкем чыгарса, ул садака кылган кебек булыр дип әйтә. Һәм кешене дип әйтә, үзенең утырып йөри торган хайванына ярдәм күрсәтсә дип әйтә, һәм аңа хәтта әйбер күтәреп бирергә булса да ярдәм күрсәтсә ди, ул садака эшләгән кебек булыр дип әйтә. Яхшы сүз садака булып торыр ди. Һәм намазга атлаган һәр бер адым садака булып тора. Һәм юлдан чистартылган, алынган шушы чәнечкеләр һәм кешегә зыян китерә торган әйберләрне алып кую, алар һәммәсе садака дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы эшләр, ике кеше, шушы өлеше, хадисның өлеше, ике кеше арасында гадел хөкем чыгару. Һәм кешегә хәтта утырып йөри торган хайванына утырырга ярдәм итү, аңа әйберен алып бирү, садака дип әйтә. Яхшы сүз садака ди. Һәм мәчеткә атлаган һәр бер адымы садака дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә буларның һәммәсе дә җәмәгать нәрсәгә китерә? Һәммәсе дә кешеләр арасында булган шушы бәхәсләрне бетерүгә, шушы бәхәсләрне үтергә һәм гаугаларның, низагларны бетерүгә китерә торган бер эш булып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз да аның исеме Гадил, шулай бит Аллаһ Раббыбызның исеме Әл-Адлу, Гадил дип әйтелә. Һәм шуңа күрә менә шушы
гаделлекне саклап, кешеләргә зыян китермичә, әйме ике кеше арасында булган гадел карар, гадел хөкем чыгарып, аларны берләштерергә тырышсак, аларны дуслаштырсак, яхшы сүз белән һәм инде башка ниләр белән сәбәпләр белән аларны инде ысуллар белән аларны дуслаштырсак, иншааллах, садака өстенә садака, изгелек өстенә изгелек эшләрбез. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммәбезгә дә инде тугрылык насыйп әйләсен, һәммәбезгә дә хикмәтлелек бирсен, һәм инде кешеләрне дуслаштырырга һәммәбезне дә сәбәпче кылсын, һәм мөселманнар арасында да булган шушы гауга, бәхәсләрне Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән битерсә иде. Шуның белән тәмам. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.